Мин сомкаларын тотып кызымның, кичкенә улымның кулыннан җитәкләп, ул бездән бер ике адым гына алда атлап барды кызым. Кадрия Шайдуллинның кызы Камиләне мәктәпкә илтүе була, бергә барганнарын кызы телефонга видеога төшерә. Шунда эт ташланды диялар. Менә ул кадрлар. Случайно гына теге якта торган ике хатын кызга эт белән төште. Карыйм, йөгереп килә, мин даже әйтергә өлгермәдем, кызым эт дип. Ул уже ярый бала үзе аңлап алып өлгерде борылырга. Эт сикерде һәм аны җиргә аударды. Баласын алып травмпунктка китә. Табиб эт тешләгән дип яза һәм котыруы урыннан прививка ясатырга куша. Сул як под лопаткасыннан тешләгән аның травмпунктка баргач, бу битте ушып кына түгел, асфальтка җыгылып кына, бу бит теш изе дип. Кадрия Шайдуллина баласын табибларга күрсәткәннән соң полициягә шалтырата, аңа бүлекчәгә килеп, гариза язарга кушалар, язалар. Бер атнадан экспертиза уздырырга кирәк икәнен әйтәләр. Кадрия Шайдуллина табибтан белешмәм бар дип, моңа риза булмый. Полиция постоянно, хотя уже отказали, возбуждение делали. Так как не доказали даже, что укус был. Бүген без Шайдуллиннар гаиләсен төшергән вакытта ике этне беренчаксыз йөрткән тагын бер хатын кызга юлыктык. Алар доберман хуҗасы белән танышлар икән. Тик ни өчен этне урамга беренчаксыз алып чыгалар, сорауларга ачыклык кертү өчен телефон аша эт хуҗасы белән элемтәгә керәбез. Докситер, она занималась выгулом. Минем этне ул көнне акча түләп хайваннарны тәрбияли торган кеше карады. Урамга да ул алып чыккан иде. Этнең муенчагы өзелеп, ул юл буенча чаба башлый. Шунда машина бәреп китә. Куркып мин дә урамга чыктым. Ни күзем белән күрим, эт кыз янына чаба. Ә ул аңа кычкыра. Эт үрді дә юлын дәвам итте. Секунд ішінде таңа ташлана да тешли дә алмый иде. Бу йортта яшәүче күршеләре кисәтү ясап, тәмам ардык диләр. Вечером мы гуляем, например, с мужем выходим, и она их отпускает. А там вот такие они. Мин үзем дә куркам, аны күргәч, без или подъездга керәбез, или көтеп торабыз, пока ул узганча иткәнче. Конечно, куркыта. Ул йөрсен, этсен этләрен. Ну, намордник белән, конечно же. Полициядә хәбәр итүләренчә, эт чыннан да беренчаксыз була. Бу ханымга моның өчен 300 сумнан алып 1000 сумга кадәр штраф салалар. Шуның белән эш ябыла. Баланың нинди тән җәрәхәтләре алганын төгәл билгеләү мөмкин түгел. Чөнки зыян күргән кызның әнисе экспертиза уздырудан баш тартты. Шунлыктан җинаять эше дә ачылмыйча кала. Тик ни өчен табиблар биргән белешмә полициягә дәлил булмаган. Бу хәл прокуратурада шик уята. Постановление об отказе возбуждения уголовного дела признано необоснованным. Җинаять эшен ачмау нигезләнмәгән дип табылды. Материаллар полиция бүлегенә өстәмә тикшерү уздыру өчен кире кайтарыла. Эт хуҗасыннан сорау алыначак һәм кыз дәваланган оешма биргән документлар да яңадан каралырга тиеш. Моңа охшаш очрак җәен Яршалыда булган иде. Монда эт бер кызның йөзен йырта. Ул чагында прокуратура эт хуҗасына җәза буларак 1 ел төзәтү эшләре билгеләүне сораган иде. Казанның Хәйдәр Бигичев урамында килеп чыккан хәл буенча мәсьәлә әлегә ачык кала. Этләр һаман да урамда беренчаксыз йөрүен дәвам итә. Руслан Сындинов, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы.